Татарстан китап нәшриятендә бер ел эчендә 200 исемдә китап чыга. Китап безгә күпме белем бирә. Борынгы дәүләтләр, аларның халкы, кешеләрнең үзенчәлекле язмышы хакында әдәби басмалардан укып беләбез. Тапшыруыбызны китап алдым кулыма сәхифәсе белән Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Исәнмесез. Татарстан китап нәшриятендә бер ел эчендә 200 исемдә китап чыга. Алар арасында төрле жанрлы һәм киң катлам укучыга юнәлдерелгән басмалар бар. Жанрларның күптөрлелегендә нәкъ менә фактларга нигезләнгән тарихи әдәбияткә ихтыяҗ зур. Шушы көннәрдә Татьяна Вафинаның «Красивая» дип исемләнгән китабы дөнья күрде. Әлеге әдәби нәфис китап киң катлам укучыга Ногай кунакханәсенең Китап Клаб ресторанында тәкъдим ителде. Огромное вам спасибо. Хәзер Самра Бикмиевага 101 яшь, геройның бала чагы халык дошманы исеме белән уза. Аннан ачлык, сугыш, ирен һәм баласын югалту ачысын кичерә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов бер ел элек Самра Сабировнаны 100 еллык юбилее белән котларга кунакка килә. Шул вакыт тышкы разведканың «Красивая» кушаматлы агенты Самра тормышының төп серен беренче булып Рөстәм Миңнехановка ача. Шул рәвешле әлеге китапны булдыру идеясы барлыкка килә. Бу китапка аеруча игътибар итәсе килә, чөнки аның идея авторы буларак безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов булып тора. 100 яшьлек юбилей вакытында бу китап язылган Самра Бикмиеваның 100 яшьлек юбилейна президент килеп кутлаган чакта аның белән сөйләшеп, шушы бөтен элеккеге вакытта совершенно секретно дип әйтәләр инде, безгә билгеле булмаган фактлар турында инде 70 ел вакыт узганнан соң Самра апа президентка сөйләгән. Мондый кешеләр турында аерым китап язарга кирәк дигән фикере белән уртаклашты. СССР Ички эшләр халык комиссариатының тышкы разведкасы разведчигы Самра Бикмиева язмышын ача. «Красивая» китабының нигезендә сугыш вакытында беренче Беларусь фронтының медицина ротасында, соңрак башка фронтларда хезмәт итә. Үзенчәлекле басмада Самра Сабировна тормышының искиткеч вакыйгалары ята. Бөек Ватан сугышы чорында кече лейтенант Самра Бикмиева яралыларны коткара, хәрби госпитальдә хезмәт итә. Совет армиясының алгы сызыгында булып, каты яраланучыларны сугыш кырыннан чыгара. 1945 елның язын Берлинда каршылый. Татарстан китап нәшриятендә чыккан китаплар төрле жанрда, прозада, поэзияда, инде тарихыбызга кагылышлы китаплар. Алар халык тарафыннан аеруча кабул ителә һәм аеруча зур ихтыяҗга ия. Бу китапта андыйлардан булыр дигән өметтә торабыз. «Красивая» әдәби нәфис басма. Геройның тормышы авыр булса да, китап җиңел укыла. Ул сугыш шартларына җайлашу өчен төрле исемнәр йөртергә мәҗбүр була. Аңа Венгрия һәм Румыниядә дә яшәргә туры килә. Әлеге басма бүгенге көнгә аеруча аваздаш булган патриотизм хисе белән суңарылган. Шуңа да ул үсеп килүче буын өчен аеруча файдалы. Балалар өчен булган китаплар укучыларын төс кыяфәте белән җәлеп итә. Китап нәшриятендә федераль дәүләт мәктәпкәчә белем бирү стандартларына нигезләнеп төзелгән уйный өйрәнәм укыту методик комплект тәкъдим ителә. Җыентыкка балаларның яшь үзенчәлекләре белән эшләү шөгыльләре тупланган. Бу бер сериядә 4 китап. Китапчык дип тә әйтергә була, аны эш дәфтәре дип әйтергә була. Аның беренчесе чыкты, ул менә тылсымлы куллар дип атала. Моны балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләргә һәм әти-әниләргә 3-5 яшьлек балалар белән шөгыльләнү өчен бик әйбәт ярдәмлек инде бу безнең. Әлеге басма баланың иҗади үсешенә уңай тәэсир итә, дөрес юнәлеш бирә. Иң мөһиме, бу дәреслекләр балага иҗади яктан ачылырга мөмкинлек бирер дип бүгенгә саубуллашам.